Biz Жима көнне буласы акцияга менә бланклар әзерләдек. Барлыгы 200 бланк әзерләргә җыенабыз диләр Казанның Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17-нче гимназиясендә. Биредә татарча диктантны инде 3нче ел рәттән язачаклар. Узган ел, мәсәлән, безнең 170-кә якын кеше шушы диктантны язды. Бу диктантны язуда катнашалар иң беренче безнең гимназия укучылары, аларның әти-әниләре. Гимназиядә кайсы сыйныф бүлмәләрендә диктант язасылары билгеле инде. Һәрбер класска кайсы кабинетларда укучылар утырачак, укучылар нинди шартларда язачак, булар турында аңлатыш алып барылды. Ата-аналарга чакырулар җибәрелде. Диктантны Казанның Үзәк китапханәсендә дә язачаклар. Акцияны биредә ел сайын уздыралар. Былтыр 50ләп кеше катнашкан, бу юлы тагын да күбрәк көтәләр. Безгә төрле категория укучылар килә. Өлкән буыннарда, балаларда, һәм инде урта буында. Алар барысы да бик теләп киләләр. Чөнки һәр кешенең үз теле үзенә бик кадерле һәм бик якын бит. Татарча диктант бөтен дөнья белем бирү акциясе өчен бүгенгә 1000ннән артык мәйдан әзерләнгән. Теркәлүчеләр һаман да дәвам итә. Алар дөньяның 27 иле һәм Россиянең 67 төбәгеннән. Аның теркәлмәүчеләре дә бар бит инде, күпмедер мәктәп, авыл библиотекалары, мәдәният үзәкләре алар утырада яза. Алар инде яртысы безгә һаман матур оештырылды, рәхмәт, белемне тикшердек. Без оценкасын үзебез куябыз инде, ярыймы без сезнең сайтыгызга шаматашып тормыйбыз дип. Узган еллардан аермалы буларак быел диктантны 3 көн язырга мөмкин. Шулай ук кәрәзле телефоннан яки клавиатура ярдәмендә язу мөмкинлеге каралган. Татарстан, Россия төбәкләрендә чит илдәге милләттәшләребезнең кайда яшәвенә карап, һәрберсенә төрле текстлар әзерләнгән. Әсәрләрне ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларыннан да укыячаклар. Мин чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәүче үзебезнең милләттәшләребезгә татар текстын әйтеп тордым. Әлбәттә, монда текст бераз җиңелрәк. Һәм инде мин беренче яздырган вакытта иҗекләп диярлек әйтеп яздырган булсам, минем максатым икеле куйдырыр өчен түгел, ә бишле алдырыр өчен иде инде. Монсында чит төбәкләрдә минем бик күп дусларым, танышларым яши. Шуңа күрә алар татарча бик камил беләләр, әйбәт беләләр. Миңа әйтеп тору җиңел булды. Һәм бу шунсы белән дә аерылып тора, бу бит онлайн. Монда күзгә күз карашы юк, ә менә экран аша аларга карап сөйлибез. 6 ел элек беренче диктантта 200 кеше катнашкан булган. Былтыр бу сан 375 меңгә җитә. Быел исә бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребезне җыеп, катнашучылар санын 1 миллионга җиткерергә җыеналар. Татарча диктант акциясенең Казандагы төп мәйданчыгы Федераль университетның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты. 10 сентябрь көнне иртәдән үк биредә татар язмачылыгына багышланган күргәзмә белән танышырга мөмкин. Ә сәгать 11дә филология фәннәре докторы Гөлшат Галиуллина барлык катнашучылар өчен диктант текстын укыячак. ТНВда иртәгә беренче текстны филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин укый. Трансляция көндезге 11дә башлана. Диктант язу өчен махсус теркәлү кирәкми. Аны өйдә генә язган очракта текстны тикшерү өчен фотосын җибәрергә дә була. Барлык өстәмә мәгълүмат диктант.татар сайтында. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.